Театрыбыздың әйдәп баручы яшь артисты Зөлфәт Закиров белән без бүген очрашуда әңгәмә корабыз. Хәерле кич, хәерле көн, Зөлфәт. Хәерле көннәр. Миңа калса, безнең сезне сайлавыбыз бер дә юкка түгел, чөнки сез театрыбызның әйдәп баручы артисты һәм үзегез әле педагог та, үзегез инде студентларыгыз бар. Бик күп спектакльләрдә катнашасыз, алып барасыз, шигырьләр сөйлисез. Шуңа күрә сез күренекле татар артисты бүген. Инде безнең бу рубрикабыз, театрыбыз, аның артистлары, премьералар, гастрольләр турында сөйләүче рубрика сәхнә артында. Һәм Зөлфәт, сиңа беренче соравыбыз менә бүген син театрда нәрсәләр белән мәшгульсең? Нәрсәләр эшләп йөрисең? Әле менә репетициядән чыктың, нинди репетиция иде? Әлеге вакытта безнең театрыбыз 88-нче сезонга бик күп премьералар көтелә һәм дә беренче премьерабыз инде Кияү урлау спектаклен сез барыгыз да күрдегез. Октябрьдә без аны чыгардык. Шулай хәзер без эшлибез. Алла бирсә, икесе, өчесе Ядәш исемдә дигән трагикомедия спектакле булачак. Ядәш исемдә. Бер Казан гаиләсенең Бер Казан гаиләсенең трагикомедиясе. Һәм дә инде балаларыбыз өчен, гаиләләребез өчен, әти-әниләребез өчен, гомумән бөтен татар дөньясына дип әйтик, әкият була ул. Ул да булса Асыл кош 22 декабрьдә була берсе. Менә театрда икесе, өчесе, 3 декабрь, 2 һәм 3 декабрьдә премьера Ядәш исемдә бер Казан гаиләсенең трагикомедиясе дип атала. Менә мин сайтны карап барам һәм инде 2 декабрьгә билетлар сатылып беткән. Ни өчен тамашачы бу спектакльгә менә шулай килә? Нәрсәдә соң моның үзенчәлеге? Беренчедән, әлбәттә инде бу премьера, күпчелек безнең тамашачыларыбыз, гомумән бөтен кеше дә беренче көнне күреп каласы килә. Чөнки беренче көн спектакльнең беренче туы дип әйтергә кирәктер. Һәм бу спектакльгә миңа калса бик дөрес төзелде рецензия. Һәм менә бу рецензия күпчелек кешеләрнең игътибарын җәлеп итте. Укыгач һәм минем дә танышларым, дусларым, кара, чыннан да теге чор буламы, нәрсә буламы? Мин әйтәм, менә килгәч, Алла бирсә күрерсез. Проблемалар ачыклана бик күп бу спектакльдә. Миңа калса, бу проблемалар бүгенге көн белән охшаш. Гади проблемалар булса да, әмма дә ләкин һәрбер тамашачыда булгандыр шундый кызыклы да, кайбер вакыт бик шундый җанны тетрәндерә торган проблемалар һәрбер тамашачыда булгандыр. Зөлфәт, менә тамашачылар аңласын әле, бу спектакль нәрсә турында? Ялгышмасам, ул 80-нче, 90-нчы елдагы Казан балаларының, яшүсмерләрнең балачагы турында. Нәрсә анда белән? Гомумән, без менә Сәрдар Тагировский режиссер бу спектакль. Венгриядән ул. Венгриядән, Татар егете, Казаннан күчеп киткән. Ул менә без аның белән шулай дип бер гаиләнең проблемасын, гомумән бер гаиләне генә күрсәтмибез без. Без шул чордагы булган проблемалар, көлке моментлар, гаилә взаимоотношениялары дип әйтсәк була. Менә шуларны без тасвирлыйбыз һәм 80-нче, 90-нчы елда булган шул аралашулар, группировкалар чоры, акча җитмәүлекләр, каядыр туганлык югалтымы яисә туганларча теге гаиләдә үзара аңлашылмаучанлыклар килеп чыга торган проблемалар. Менә гади проблемалар, әмма дә ләкин без аларны шулай аңлаешлы иттереп, Алла бирсә, күрсәтәбез һәм миңа калса, шул тамашачы инде бик җылы кабул итәр. Татарча сөйләшү турында бармы анда зрәк? Татарча сөйләшү дигән проблемалар кыстырып алабыз инде, чөнки шул вакытта бик шундый актуаль проблема иде ул бит. Советлар Союзының шул соңгы айлары дип әйтик, соңгы еллары һәм дә инде безнең үзебезнең Татарстаныбызның теге конституция барлыкка килү, флаг, герб дигән әйберләр инде. Мөстәкыйльлек чорлары инде. Ул турыда без суверенитет кырыйдан гына матур гына узып алабыз, теге аңлатып кына булган дип инде.
Шуны гына күрсәтеп алабыз. Төп проблема инде шул кешенең үз-үзе белән ялгыз калу. Миңа калса, менә бу төп проблема бүгенге көндә дә шул проблема. Чөнки без ул вакытта кеше өйдәге булган балаларына, туганнарына игътибар итми, монсын эләктерергә, тегесен күреп алырга, буларда Panasonic дигән видеомагнитофон бар икән, димәк бездә дә булырга тиеш. Бүгенге көндә безнең проблема шул, безнең телефоннар, нәрсәләр бар. Димәк, монсында бар, миндә дә булырга тиеш. Мин күбрәк укыйм. Менә калса, миңа калса, әйе, без үзебезне акыллы дип саныйбыз. Ләкин без эштә наданрак кешеләр шул. Без үзебезнең гаиләбезгә, үзебезнең семьяларыбызга бик теге жылы караш дигән әйбер бетеп бара шул бүгенге көндә. Һәм менә без менә шул жылы карашны үзебезнең туганнарыбызга, дусларыбызга, балаларыбызга, киредән тамашачыларыбызга теге русча әйтмешли, обратите побольше на это внимание дигәндәй инде. Казанның менә Тинчурин сәхнәсендә Казанның кайсы күренешләрен күреп булачак 80-90 елларның? Ялгышмасам, Сказка кафесы инде, Әкият кафесы. Әйе, ул да була. Гомумән декорацияларыбыз теге Казан дип әйтеп булмый. Монда русча әйтмешли театр условность дигән әйбер инде. Монда декорация, шундый кинематографичный декорация барлыкка килде безнең. Теге кинода әйтелә бит инде, башта менә бу линия бара, һәм бу линия бераз туктап торганда, икенче линияга кереп китә. И үзара алар шулай алмашынып Сәхнә әйләнә инде. Монда сәхнә әйләнә, димәк, без менә кинематография элементларын кертәбез спектаклебызга. Әлбәттә инде бер линия барганда, монда сәхнә күчеп, уже икенче линия, тагын күчеп, кире кайтабыз, шулай. Сказка кафесы була, ул Хади Такташ урамнары була, ул безнең ирек мәйданы була инде, элементлары. Шулай безнең паркларыбыз була, мондагы паркларыбыз инде бик таныш кешеләргә таныш урыннарны үзебезне күрә алачакбыз инде. Әйе. Менә режиссер Венгриядән Сәрдар Тахировский. Әйе. Казанда үскән, 6 яшеннән киткән Венгриягә. Менә әйтик инде, Венгрия режиссеры белән эшләү тәҗрибәсе ничегрәк соң инде? Аерыламы ул? Ничек эшлисез? Ул аның белән эшләү чынында кызык. Ул артистлар белән беренче планны да разбирать итә, икенче планны да разбирать итә, исходный событияларны, теге артистларга кирәк әйберләрне барысын да аңлатып, әгәр дә без теге аңлап җиткермәсәк инде аның идеясын, чөнки теге тел проблемалары бар инде, теге барлык бөтен рус сүзләрен, татар сүзләрен белеп бетерми. Гади сүзләр белән аңлатырга тырыша. Әмма дә ләкин әгәр дә инде без теге безнең йөзләребездә сорау билгесе туа икән, ул безгә теге күрсәтеп алырга да может дип әйтергә була инде. Күрсәтеп тала. Әйе. Кызык, аның менә шул европейский психологиясыдыр. Европада бит, мин үзем теге Мәскәүдә укыганда, күпчелек Европа спектаклен күрергә мөмкинлек булды. Алар бит ничектер менә контрапункт дигән әйбер бар. Алар аны прям иң менә көтмәгән җирдә ул контрапункт барлыкка килә. Контрапункт нәрсә ул? Кешедә теге проблема, кеше теге переживать итә һәм көтмәгәндә облегчение ситуации дигән әйбер килә дә, и уже кеше теге перестраиваться итеп, артист перестраиваться итеп, икенче җиргә кереп китә, көй яисә декорация кала шунда, и менә мондый контрапункт өлешләр безнең спектакльдә байтак күп. Һәм миңа калса, ул как менә шул өлешләр тамашачының игътибарын тагын да күбрәк сәхнәгә юнәлтә. Әле бит бу әсәрнең режиссеры гына түгел, композитор да чит ил кешесе, художник та Анна Мария чит илнеке. Алар белән эшләү менә ничек? Композитор белән без артистлар аралаш. Көйләрне ишетә башладыгызмы? Көйләрне ишетә башладык. Көйләре мелизмнар бармы соң инде? Монда ничек дип әйтим? Монда
целая гамма дип әйтергә була. Монда Европа стильләре дә бар, безнең милли теге Төсмерләр. яңгырашлары уйналып чыга. Шулай да кайбер вакыт рус көйләргә дә охшатып алам мин. Бу белмим, ниндидер космос шикелле көй куя да безгә Сәрдәр. Без үзебезне әллә ничек хис итә башлыйбыз теге. Ничектер теге әйтәләр бит, мурашкалар тәннән йөгерә башлый бит. Бездә дә шулай. Неожиданно гына куя да ул аны, и менә тән, йөрәк ничектер менә үзе алып кереп китә дә, ул Сәрдәр әйтә: "О, менә шулай, калдыр. Дөрес юлда. Процесс чыннан да үзенчәлекле процесс. Син Зөлфәт анда кемне уйныйсың инде? Мин Сәрдәрнең двоюродный браты булам инде, Илнур. Безнең гомумән бу спектаклебездә бу без уйнаган кешеләр кемдер исән, кемдер юк инде арабызда. Чын прототиплар бар. Безгә Сәрдәр режиссерыбыз инде һәрбер кеше турында аерым Википедия дип әйтсәк була, барысын да сөйләп бирде һәм һәрбер артист инде үзенә образны ничек тә булса үз башында җайлап кына Тудырды. Әйе, әмма дә ләкин тормышта аларның исемнәре бүтән. Без инде сәхнәләштергәч, аларга икенче исем безнең драматурглар язды һәм алар теге вымышленный персонажлар түгел инде, анда чын булган кешеләр. Партнерларын турында әйтеп киткәндә, спектакльдә безнең тамашачы тагын кайсы яраткан артистларын күрә алачак? Бу спектакльдә инде минем белән бергә уйный өлкән артистларыбыздан башласак, ул да булса Татарстанның халык артисты Илгизәр Хасанов. Илгизәр абый, шулай да Татарстанның атказанган артисты Гүзәл Гарапшина. Дәвәти белән Дәвәни инде. Дәвәти белән Дәвәни. Шулай ук Татарстанның атказанган артисты Гүзәл Гайнуллина һәм Татарстанның атказанган артисты Зөлфия Галиева. Алар Гүзәл апа уйный Сәрдәрнең якын дусларын, теге гаилә дуслары дип әйтсәк тә була. Гомумән бит ул вакытта теге бер йортта торсалар да, теге хрущевкалар йортлардыр инде ул Хади Такташта әле дә торалар. Лестничный площадкада инде, яисә подъезд кырында бөтенесе бер-берсе турында беләләр, кем ничек яши, кем ничек булдырала. Алар Гүзәл апа инде уйный. Шул менә гаилә дусларын, Зөлфия апа берничә образны алып бара. Шулай ук гаилә дусты, тагын бер үзенчәлекле образ бар, ансын әйтеп тормыйм, сер булып калсын. Шулай да мин яшьләргә күчсәк инде, мин Салават Хабибуллин, Альбина Гашигуллина, шулай ук Татарстанга атказанган артисты Гөлнас Нәүмәтова. Гөлнас Нәүмәтова һәм Салават Хабибуллин, алар инде Салават минем әтине уйный. Гөлнас уйный Салаватның икенче хатынын дип әйтсәк була. Тагын кем безнең бар? Яшь артистларыбыз инде Фәргать, ул төп рольдә, ул Сәрдәр образын башкара. Шулай да яшь артисткабыз Венера, ул менә шул Сәрдәрнең хыялында, төшендә күргән бер кыз һәм ул аңа гашыйк булган. Чынында Сәрдәр үзе сөйләгәндә, кичкенә вакытта менә ниндидер образ башта туды да ди. Шул образ ничектер төшкә дә керде дә ди. Һәм бүгенге көнгә кадәр кайбер вакыт мин ул кызны нишләптер эзлим ди. Режиссер инде шулай дип әйтә. Һәм шул образны тудырырга булдык. Тагын кем инде? Барысын да әйттем. Шулай да Диляра, Фаттахова Диляра, ул менә Гүзәл Гайнуллинның, Гүзәл апаның кызын уйный. Бугай, барысын да әйтеп уздым бугай. Берсен дә онытмадык шикелле. Калганнарын инде 2 декабрь, 3 декабрьдә театрыбызда күрергә мөмкин булачак спектакльне.
Шулай иттереп, кадерле тамашачылар, без сәхнә артында театрыбызның артисты Зөлфәт Закиров белән әңгәмә корабыз. Менә без сөйләштек әле яңа чыгачак "Ядәш" спектакле турында. Хәзер инде Зөлфәт һәм аның иҗаты, тормышы турында бераз сөйләшеп алдык. Зөлфәт, менә син Камал театрында үскән җегет. Әтиең инде шунда администратор булган, син Марсель Сәлимҗановлар белән аралашканың. Менә болай карасаң инде менә Камал театрында эшләргә тиеш җегет шикелле булган инде шул вакытта. Ну, тормыш сине китергән Тинчурин театрына. Менә ничек булды бу хәлләр? Э, Һәм Тинчурин театрын бүген инде Зөлфәтсез күз алдына китереп булмый бит. Шулайдыр, теге яшерен батырын түгел, Аллага шөкер, спектаклем хайран күп. Монда инде мин беренче остазыма рәхмәтемне әйтәсем килә, Рәшит Мулгалиевич Заһидуллинга. Ул миңа, гомумән безнең курска театрны яратырга, үз эшеңне яратырга, тырышырга дигән максатлар куйган һәм без, Аллага шөкер, аңа ирештек. 9 класстан соң инде кая барырга? Әлбәттә, театраль училищега керергә булдым. Ул вакытта Рәшит Мулгалиевич Заһидуллин җыядрый һәм шулай да Шамил абый Фәрхетдинов алар менә ике мастер иде. Аларга керергә булдым. Без инде мин, Артем Пискунов, Резидә Саляхова, Илфак Хафизов, без менә Рәшит Мулгалиевичнең студентлары, бик кызыклы шул уку еллары, без бер йодрык сыман, бер команда, янабыз, йөгерешәбез, чабабыз, уйлап табабыз. Укып бетергәч инде мин Мәскәүгә керергә булдым. Менә шулай да Лия Вильданова, Резидә Саляхова, Артем, Илфак, алар театрга килделәр. Мин киттем Мәскәүгә. Мәскәүдә режиссерский факультет, мастерская Леонид Ефимовича Хейфица, ГИТИС инде бу. Анда укыдым, шул вакытта Мәскәүдә калырмын дип йөридем. Ну, чорлар бераз үзгәреп алды. Кайттың Казанга Тинчурин театрына. Турыдан-туры Рәшит Мулгалиевичка шалтыраттым да, Рәшит Мулгалиевич әйтә, әлбәттә кил, алам. Мин ул дипломымны алдым да, туп-туры юлы монда. Һәм шул Һәм ничә вакытта ел инде хәзер монда? бу 10нчы сезон. 10 ел. 10 ел театрда. 10 ел театрда үкенмим. Студентлар да кайбер вакыт сорыйлар. Туймадыгызмы? Юк, туймадым, Аллага шөкер. Казанабыз, эзләнәбез, яңадан яңа рольләр тудырабыз. Театрыбызны ниндидер яңа дәверләргә күтәрәсебез килә. Мөмкинлекләр була бугай, Аллага шөкер. Яңа дәверләр дигәндә менә хәзер яңа баш режиссер Туфан Имаметдинов. Аның белән 22 декабрьдә сезнең премьера Асыл кыш спектакле. Менә шул спектакль турында бераз сөйләшеп алыйк. Нәрсә ул? Нинди ул? Туфан белән мин, дөресен генә әйткәндә, аның белән без ГИТИСта таныштык. Ул миннән 2 курска өлкәнрәк иде. Безнең мастерскойлар янәшәдә иде. Шул вакытта инде без Туфан белән теге дусларча, теге студентларча аралашадырык. Соңыннан Туфан белән мин инде Галәм Әгләм дигән спектакльне бергә чыгардык. Ул да чыкты, Аллага шөкер, теге сезонның 87нче сезонның азагында. Һәм бу сезонда инде Асыл кыш бик, ничек дип әйтим, үзенчәлекле спектакль булырга тора. Яңа ел әкияте инде бу. Яңа ел әкияте, Балаларга. Монда балаларның игътибарын җәлеп итәр өчен 1 секундта алдаларга ярамый. Гел процесста булырга тиеш. Әлегә безнең музыкаль өлешләр бара, бу чөнки бу оркестр белән булачак, тере тавыш белән, фонограммалар, нәрсәләр булмый. Бездә микрофоннар инде, без үзебез теге батутларда сикереп, сальтолар, кувырыклар ясап, поддержкалар оештырып, җырлап, бу шундый теге грандиозный, масштабный проект булырга тора. Алла бирсә, дип өметләнәм инде мин. Кемне уйныйсың инде анда? Минем анда 2 образым, икесе дә бик отрицательный персонажлар дип әйтсәк була. Берсе Кара елан һәм икенчесе Аждаһа. Икесе дә бик үзенчәлекле, кызыклы образлар
булырга тиеш ала бирсә. Берсендә инде мин шул ике героебызны мәгәрәдә ябып калдырам һәм аларга алардан теге асылкышны табып китерүен сорыйм. Аждаһа инде шул асылкышны тотучы. Мгм. Мында инде балалар бик күп татар персонажларын, әкият персонажларын күрә алачак. Әйе. Санап китергә Аждаһа, Шүрәле, Шүрәле, аннары су аналары инде, Гыйфрит, су аналары, кара еланнар. кара еланнар. Гадәттә бит елан хатын-кыз образында була. Ничек сиңа бирделәр моны? Ир-ат елан нинди була соң ул? Кобра була алмый инде монда. Питон буладыр инде, белмим. Пластик буенчадыр инде. Шундай распределение эләккәндер. Пластичны, соңыннан җырдагы диапазоннар да бик теге астан башлап өскә менеп китүләре, шундый диапазоннар. Бу, белмим, бу бәлки берәр режиссерский ходтыр, минемчә. Әле жылан булып ысылдарга өйрәндеңме син? Ысылдыйбыз да, бераз былай да, тегеләй дә йөрибез дә, һәм мин бер үзем генә булмыйм бит, мин бер елан гына түгел, минем шулай да, минем белән бергә 4 еланнар була. Без бит анда бер-беребезне теге поддержкалар оештырып, чагырга тиешбез, подсечкалар ясап, күп кызыклы моментлар була ала бирсә. Менә син куллар белән бик эшләргә оста инде. Менә сине жестикулятор артист дип атап була инде. Менә аның уңай һәм тискәре яклары бармы? Ул жестларның. Кайбер вакыт ул артык күп тә кирәкми дә. Кайбер спектакльләрдә мин теге сизәм, образна тудырганда күзләр дә әйтеп бирә ала. Шул хисләрне, шул проблемаларны. Аны теге кул белән конкретно тагын жестикулировать итәргә кирәкми. Менә ул якның алтын уртасын тапсак, артист таба алса, ул әлбәттә инде бик кирәкле, ничек дип әйтим инде, бик удачный артист була инде, шулай дип әйтсәк тә була. Чөнки студентларыма да мин әйтәм, һәрбер әйткән сүзегезне, ни өчен әйткәнегезне, гомумән ни өчен сәхнәгә чыкканыгызны сез белергә тиешсез. Нәрсә әйтергә теләгәнегезне тамашачыга сез белергә тиешсез, аңларга тиешсез һәм теге беренче план белән генә чыгып булмый. Менә шәкертләр дигәннән якын киләчәктә яңа татар артист йолдызлары булачакмы инде алар? Өмет бармы менә шундый? Бар, бүгенге курста өмет бар. Мин дөресен генә әйткәндә, бу минем 3нче наборым. Беренче набордан байтак кеше эшли. Икенче набордан да Чаллы драм театрында, икенче набордан менә Альбина Гашигуллина, минем студенткам, ул бездә эшли. Кемдер Әлмәттә ялгышмасам, әйе, Әлмәттә. Беренче набордан да Әлмәттә эшләүче кешеләрем бар, студентларым, икенче набордан да. Кемдер, беренче набордан шулай ук Чаллы драм театрында эшләүче студентларым бар. Әтнәдә дә эшләгән Әминә, минем студенткам. Бар, бүгенге көндә проблема шулдыр. Театрның штатлары кыска. Әгәр дә безнең мәдәният министрлыгы бераз теге зурайтса инде, әлбәттә театрга яшьләр кирәк. Театр яшьләрсез булмый. Гомумән театр ул яшьләрнең дөньясы. Мин дә инде яшьләр рәтенә кермим. 30дан теге якка чыккансың икән, димәк, урта буын сиңа эләгә инде уйнарга. Чөнки яшьләрнең аның энергетикасы да икенче. Алар бит теге ничектер алымнары да икенчерәк. Без картаябыз дип инде, әллә ни картаймыйбыз да, шулай да сизелә, тамашачыны алдалап булмый. Тамашачыны теге дуракка санап, "Әй, барыр әле" дип, алай булмый. Тамашачы күрә, аңлый, барысын да сизә. Зөлфәт, менә хәзер бит күп театрларда репертуар кытлыгы бар. Менә Тинчурин театрына ни спектакльләр җитми? Үзең дә бит режиссер, нәрсә куярыйң менә? Менә нинди әсәрләр җитми татар театрына бүген? Классик әсәрләр дә кирәк инде, әлбәттә. Бүгенге вакытта бу, ничек дип әйтим,
театральная индустрия, шулай дип әйтсәк, бу бит бүгенге замана, бүгенге көн бик теге Тиз бара. тиз бара һәм әсәрләр дә күп. Тамашачының менә төп проблемасын, әгәр дә театр аңласа, тамашачыга нәрсә кызык икән дип аңласа, миңа калса ул вакытта җиңү була һәм театр алга барыр дип уйлыйм мин. Классиксыз да булмый. Бүгенге гади әсәрләр белән дә була алмый театр. Әсәрнең үзендә менә драматург шулай теге матур иттереп язса, тамашачының күңелен җәлеп иттереп, без инде артистлар аны режиссер белән бергә җайлаштырып, сәхнәләштереп, бераз спецэффектлар тыгып дип әйтик инде, сәхнәдән тамашачыларыбызга күрсәтә алабыз. Драматургия бүгенге вакытта миңа калса ул бер проблемаларның берседер. Төп проблемаларның бәлки. Төп проблемаларның берседер. Чөнки кайбер драматурглар бүгенге чорга чабып яза башлыйлар да, әмма дә ләкин тел байлыгы, телнең яңгырашлары, телнең оборотлары дип әйтик, бик гади булып калды. Ни өчен теге классиканың, Алыйк Мөхәммәд Мәгъдиевнең, аның бит тел байлыгы нинди, оборотлары нинди, Кәрим Тинчуринны алыйк. Ул бит бер теге образның бер җөмләсе генә ничә аңлатма бирә. Менә сез бит Мәгъдиевнең 41-нче ел балаларын уйныйсыз, чыннан да бик зур әсәр инде, яхшы әсәр. Зөлфәт, менә Станиславский Тинчурин театрына килсә нәрсә әйтер икән? Ышанам дип әйтер икән? Ышанам дип әйтер идер. Бүген көн белән әйтсәк, тамашачы әгәр дә синең спектаклеңнән соң басып, сиңа рәхмәтләрен җиткереп кул чабулар белән, алкышлар белән, аннары синең турында пост язса, яисә син машинаң янына чыкканда, ул сине шунда тотып үзенең рәхмәтләрен әйтсә, миңа калса артист өчен бу зур җиңү. Менә Зөлфәт, артистларга алтын сәгатьләр бүләк иткәннәр, алтын кашыклар, бүләкләр биргәннәр инде. Сиңа бүләк биргәннәре бармы шулай? Алтын сәгатьләр, алтын кашыклар булмады. Өметең бардыр әле? Бәлки, чәчәк, миңа теге Чәчәк һәм чәкчәк. Чәчәк тә чәкчәк, конфет, андый әйберләр бүләк иткәннәре бар. Анысы өчен дә бик зур рәхмәт. Миңа менә иң кадерле шулдыр. Спектакльдән соң, шул поклонга чыкканда, әгәр дә тамашачы ихлас күңеле белән басып, кул чаба икән, рәхмәтләр әйтә икән, теге кычкырып, сызгырып җибәрә икән, аннары пост чыга икән, югыйсә менә шулай урамда тотып алсалар, миңа аннан да кадерле бүләк. Чыннан да. Бик зур рәхмәт, Зөлфәт. Безнең бүген сәхнә артында безнең театрыбызның талантлы яшь артисты Зөлфәт Закиров белән әңгәмә кырдык. Килүең өчен рәхмәт. Инде без киләсе атнада, ул безнең булачак 29 ноябрьдә Зөлфия Валиева белән әңгәмә кырабыз. Бик зур рәхмәт, Зөлфәт, килгәнең өчен. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Ярар, бик зур рәхмәт килгәнгә, вакыт тапканга.